гел яңалыкка, алга омтылды. Менә шундый зур кайгыларны безгә бергә кичерергә насыйп булгандыр. Миңа үземә бер белән эш барышында күп тапкырлар очрашырга туры килә иде. Һәм бигрәк тә инде аның дәүләт эше белән бәйле хезмәт чорында. Мин һәр очрашуга, һәр күрешүгә аңа, аның пөхтәлегенә, аның төпле, ипле булуына, Аның тәвәккәл һәм шул ук вакытта фикерле һәм фикеренең дә эзлекле ныклы булуын сокланып кала иде. Рәхмәт сиңа, Яшисең безне, бик тырышып эшләсең. Сиңа бик зур өметләребез бар иде, дусларың да шаккаттылар синең үлемеңә, чөнки планнар корган идек. Ул соңгы бер атнада дүрт шәһәрдә булды, мин әйтәм, кая ашыгасың? Инде монда мин тукта әзрәк тынычлан, юк. Мин эшләп бетерәсе, эшләп бетереп киләсе килә инде. Мин дә бит аны сезгә белән килгән дусларга, балаларыбызга, олы матур әбиемә, онытмагыз аларга әзрәк кенә күзәтү. Алар белән уйнарга, алар белән күбрәк вакыт уздырырга. Кадерен беләсең, балаларны гына югалтканнан соң менә ике көн дә булмады, ике көн югалтты. Сөйләшеп булмый, аралашып булмый. Шуңа күрә калган бөтен кешегә дә иң яхшы теләгем, кадерен белегез балаларны, матур итеп яшәргә тырышыгыз, моңа вакытыгыз бергә уздырмагыз. Это пример, пример для всей республики. Вас всех понимаю. Рәхмәт, Игорь.